10-нчы гала концерттан соң Кулга-кул Тотыныйк дуслар фестивале көтелмәгән дәвам алды. Җиңүчеләр республика районнарында үз концертларын үткәрәләр. Яшь талантлар инде Арча һәм Лаеш районнарында булдылар. Ә шушы көннәрдә Питрәч мәдәният йорты сәхнәсендә чыгыш ясадылар. Как бы мини наш гала-концерт. Бу ел сайын әкият балалар үзәгендә үткәрә торган гала концертның кыскартылган версиясе. Бүген фестивальнең җиңүчеләре һәм дипломатлары катнаша. Кулга-кул Тотыныйк дуслар фестивале барьерларны җиңү белән кыйммәткә ия. Ул рухи һәм физик камилләшүнең, какшамас кешелек ихтыярының ышанычлы үрнәге булды. Менә Казаннан Веселушки фольклор ансамбле дә 3нче ел инде талантларны тормышка ашыруда бернинди чикләүләр дә булмавын раслый. Конечно, дети любят, когда они на публике. Балалар сәхнәгә чыгып чыгыш ясарга яраталар. Безнең мәктәптә физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар укый. Алар музыкаль яктан бик көчлеләр, эшләүләре дә бик җиңел. Я играю на баяне с 10 лет. Баянда мин 10 яшьтән бирле уйныйм. Әлеге фестивальдә катнашу минем өчен зур адым. Ансамбль белән чыгыш ясыйбыз. Миңа бик ошый. Ел сайын 600-дән артык бала һәм олылар катнаша торган сайлап алу турлары үткәрелә. Концертта Республика Дәүләт Советы депутатлары, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова җитәкчелегендә мәрхәмәт берләшмәсе әгъзалары булды. Показывает, что наша земля богата людьми с добрыми, открытыми и щедрыми сердцами. Что вы принимаете этих детей, радуетесь их способностям, их возможностям, их талантам и аплодируете им так, как мы сегодня это уже услышали. Фестиваль югары бәя алды, үз катнашучыларын һәм тамашачысын тапты. Мне очень нравится выступать на сцене. Я исполнял свою песню «Парус мечты». 17 октябрьдән районнарда фестивальнең яңа сайлап алу турлары башланды. 7 декабрьдә әкият балалар үзәгендә гала концерт узачак һәм проект яңа талантларны ачачак.